Эфирда хәбәрләр программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хәйрлеки, хәзер булачак темалар хакында кыскача. Мәңгелек дөньяга үзе язган җыр белән китте. Татар халкының моң дәрьясын ничек соңгы юлга озаттылар? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Инвестициялар арта, тик районнар сүлпән. Мы ограничиваемся только крупными городами. Татарстан читтән инвесторларның тагын ничек җәлеп итмәкче? Айза Шаймарда. Тарифлар, саннар һәм максатлар. Вопросы тарифообразования всегда были и будут в центре внимания. Татарстанда коммуналь түләүләр ничек үзгәрергә мөмкин? Булар хакында Нияз Рахман. Утны кем әрәм итә? Тик торганнан ут ятмыйбыз иде. Утка социаль нормалар кертүдән нәрсә көтәсе? Гөлназ Сейфетдинова белеште. Мәңгелек дөньяга ул үзе язган җыр белән китте. Бүген мәшһүр җырчыбыз, халык артисты Илһам Шакировны соңгы юлга озатты. Харабыздан ул 84 яшы тулган нибары бер ай кала китте. Гасырга бер туа торган йолдыз, татар эстрадасының кояшы, бөтен дөнья музыка сәнгатенең легендасы. Илһам Шакиров китте, Илһам калды ди аны озатырга килүчеләр. Бөек шәхес белән хушлашу мизгелләре алдагы материалда. Казан үзәгендә бүген Илһам моңнары агыла. Иртәнге 8-дә тулмаган халык театр бинасына ашыкты. Диварда сүрәте, йөрәкләрендә сагыш хисе. Зал шыгрым тулы, монда артистның туганнары, дуслары, хезмәттәшләре, тамашачысы. Күзләрендә яшь, йөрәктә югалту хисе. Республика җитәкчелеге дә тулы составта. Сәхнәдән һәр сүз легендар җырчы хөрмәтенә яңгырый. Илһам абыйга Худайдан берилгән сәләте, кабатланмас тавышы бөтен дөньяга татар моңын һәм җырларын яңгыратырга мөмкинлек бирде. Андый кешеләр турында әйтәләр, дөньяга бер мәртәбә килә дә мәңге истә кала дип. Әлбәттә, без Илһам абыйны эталон сәнгать, музыка җырчылар өчен дип күрдек һәм киләчәктә дә күрәчәкбез. Татар илһамсыз барыбер калмаячак. Рөстәм Миңнеханов исемен һәм иҗатын мәңгеләштерү өчен дәүләт программасы кабул итәргә, Казан Экспода төзелеп килүче өр-яңа концерт залына Илһам Шакиров исемен биргә тәкъдим итте. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев мәшһүр артист исемендәге фестиваль булачагын билгеләп үтте. Илһамның Худайдан биргән тавышы аша безнең бөек шагыйрьләребезнең, язучыларыбызның, халкыбызның гасырга килгән җырлары аның моңы аша, аның тавышы аша безгә җиткерелде. Ул бит гаять зур хезмәт. Ул онытылмаслык итте бу җырларны. Сеңдереп калдырды күңелебезгә. Халык яраткан җырчы эстрада метры зәвык үрнәге. Илһам Шакировны бүген шулай искә алалар һәм соңгы юлга шиксез ихтирам һәм хөрмәт хисе белән озаталар. Йолдызлар күп. Ул кояш. Bizning sәнгатебезнең кояшы. Ләкин ул кояшны сүндермәскә ул безнең бурычыбыз, бөтен милләтнең бурычы. Татар халкының паспортындагы иң якты сурәтләрнең берсе. Мин уйлыйм, Илһам абый ул Сәйдәш кебек, Тукай кебек шундый шәхесләр рәтенә баса дип. Илһам абыйның җырлары кала, Илһам абыйның моңы кала. Ул җырлар әле менә шушы дәверне күрсәтеп торачак киләчәк буыннарга. Илһам Шакировка хәтле татар эстрадасы юк иде. Бар иде концерт сәхнәсе. Илһам Шакиров килеп үзенең энергетикасы белән, үзенең зәвыгы белән, үзенең эстетикасы белән, үзенең җырлау белеме белән ул безнең татар концерт сәхнәсеннән татар эстрадасы оештырган кеше. Мин күрдем, ничек итеп хезмәт итәргә кирәк, шулай халык мәхәббәтен яулар өчен. Һәм ул миңа үземнең тормышымда да минем өчен девиз булып торды, менә шу хезмәт итү, тырышу. Халык арасында җырып, халык җырларын табып, шуларны җанландырып кайтарган кеше.
Моңның тәрҗемәсе дә, милләте дә юк. Илһам абый моңнарын төрле милләт вәкилләре яратып тыңлый. Неоднократно выступали в Москве на центральных концертных площадках, в городах России. Уникальный голос, тембр, мон снискали горячую любовь со стороны слушателей. Нык рәхмәтлемен Илһам агайга. Минем уемса Илһам агайның якты рухы татар халкында, башкорт халкында мәңге хакландыр тием. Илһам абый 2012 елда мен беренче тапкыр шушы Казанга килгән чакта Кытайдан килгән татар балалары белән очрашты. Шунда үзенең иң изге теләкләрен әйткән иде. Сез бөтенегез кая гына яшәсәгез дә безнең татар милләтебезгә кирәкле егетләр, кызлар, әйбәт укыгыз. Безнең халык Илһам абый белән мен белгәннән бирле горурлана. Ул бик иң хөрмәтле кешеләрнең берсе безнең районыбыздан чыккан. Balkıp yanar eşin uzak, Мәңгелеккә китеп барам. Бакыйлыкка үз җыры белән озаттылар. Мәңгелеккә китеп барам дип язган ул. Җырларын тыңлап үскән буын күз яшен тыя алмый. Җиргә меннән мием шатлый, йөрәгемдә сызлый ярам. Җиназа намазын мәрхүмгә Казанның Мәрҗани мәчетендә укыдылар. Җыр һәм дуга белән китеп бара ул. Аллаһу акбар. Җырчыны Яңа Бистә зиратының төп аллеясында җирләделәр. Кабере Марсель Сәлимҗанов, Шамил Зинуров, Миркасым Госманов кебек татарның затлы уллары янәшәсендә. Айгөл Бәдретдинова, Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Андерсон Тальцев, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы. Икенче көн Татарстанга кайгы уртаклашу телеграммалар килә, Россия гына түгел, чит илләрдән дә. Шуларның берсен илнең мәдәният министры Владимир Мединский юллаган. Татар милли мәдәнияте тарихында сирәк очрый торган музыка сәләте булган кеше китте. Илһам Шакировны тавышының матурлыгы, хишчәнлеге, сайлаган юлына тугры булганлыгы өчен яраталар иде диелә анда. Казакстанның мәдәният министры Орыстанбек Мөхәммәд улы кайгынамәсендә бөек җырчының сәләтенә дан җырлый. Илһам бөтен тормышын югары сәнгатькә хезмәт итүгә багышлады. Казакстанлылар Илһам Шакиров исемен мәңге онытмаячак ди ул. Азербайҗанның халык артисты Палат Бульбулоглы мин әлеге легендар җырчыны шәхсән белә идем дип яза. Илһам Гыйльметдин улы башка милләтләрнең халык җырларында бик оста җиткерде. Аның Азербайҗан җырларын башкаруы җылы хатирәләр булып истә калган диелгән телеграммада. Үзбәкстанның мәдәният министры Бахтиер Сайфуллаев сәләте аркасында Илһам Шакиров үзбәкстанлыларның эчкерсез мәхәббәте һәм тирән хөрмәтенә лаек булган шәхес дип язган. Комда да, шүлдә дә сыналган һәм сынмаган команда КамАЗ Мастер узышчылары дөньядагы иң төп раллида 16-нчы җиңүен яулады. Аларны бу уңыш белән Рөстәм Миннеханов котлый. Ул анда мөһим һәм катлаулы ур яулауын КамАЗ яшьләренең элеккеге буын традицияләрен ышанычлы һәм лаеклы дәвам итүләрен искәртә. Моңа кадәрге кебек КамАЗ Мастерның җиңүе ул гаять көчле техника һәм спортчыларның осталыгы. Безнең команданың бердәмлеге, тәвәккәллеге, җиңүгә булган ихтияр көче нәтиҗәсе. Президент экипаж һәм бу уңышка өлешен керткән һәр кемгә рәхмәтен җиткерә. Сынаулар җиңел булмый, тик быелга Дакар Татарстанлылар өчен гаять катлаулы иде. Машиналар ватылу, катнашучыларның имгәнүе аркасындагы күңелсезлекләр. Тик барыбер Эдуард Николаев үз тарихында 4-нче тапкыр җиңүче булып таныла. 2нче урында исә Дмитрий Сотников. Алтын бедуиннар кулда, йөзләрдә арганлык чаткылары. Эдуард Николаев моңа кадәр дә 3 тапкыр җиңү яулаган иде. Ләкин быелгы марафонның никадәр катлаулы булуын экипаж вәкилләре үзләре генә аңлыйдыр. Наверное, еще не до конца понял, но тем не менее. Әле һаманда ышанып бетә алмыйм, ләкин финишка җиткәндә җиңүче икәнемне белә идем. Дмитрий Сотников белән бергә җиңү шатландыра. Быелгы ралли бигрәк катлаулы булды. Авырлыклар безнең команданы беренче көннәрдән үк озатып килде. Иң элек Андрей Каргиновны узыштан читләштерделәр. Соңрак Айрат Мардеев экипажы да техник сәбәп
сәбәпләр аркасында төшеп калырга мәҗбүр булды. Очень переживали за ребят. Команда өчен борчылып тордык. Узышта булганда җиңелрәк икән, читтән карап тору авыр, ләкин безнең узышчылар сынатмады. Икәү генә калсалар да җиңеп чыктылар. Узыш алдыннан шикләнүләр күп иде. Яңа регламент кертелгәч тә КамАЗ мастер командасы тиз арада техниканы яңартырга тотынды. Барлык эшләр вакытында төгәлләнеп, узышта хилафлыклар күренмәде диярлек. Я очень рад, что мы смогли. Тиз арада машиналарны сафка бастыра алдык. Безнең Россия автоспорты дөньяда иң яхшысы булуын кабат исбатлады, бигрәк тә юлсызлыктан йөргәндә. Буыннар алмашы дәвам итә. Владимир Чагин моңа кадәр Дакарны 7 тапкыр җиңгән булса, яшь спортчыларга әле андый күрсәткечләргә ярак. Николаевның быелгы уңышы 3нче булып тора һәм бу тагын бер кат Россия автомобиль спортына тиңнәр булмавына сызыклый. Эдуард Николаев беренче, Дмитрий Сотников экипажы 2нче урында. Жерар Дерой финиш сызыгын 3нче булып үтә. 3000 чакрымлы юлдан соң 40 экипаждан өстен чыгып, КамАЗ яна дөньядагы иң көчле команда булуын исбатлый. Перудан Алмаз Афиятов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Россиядә инвестиция мөхите буенча 2нче урынга чыкты. Бу 2018 ел нәтиҗәсе буенча дөньяда чит ил инвестицияләрен җәлеп итү 20%-ка кимегән чорда республикада ул орта гына. Бу хакта бүген Татарстанның инвестицияләр агентлыгы коллегиясендә хәбәр иттеләр. Кайсы илдән безгә күбрәк акча кертәләр? Бу хакта тулырак Айза Шаймарданов. Менә бу экраннарда монда барлыгы 25 телевизорда узган ел Татарстан инвесторларны җәлеп итү буенча нинди эш башкарганы белән ачык танышырга мөмкин. Һәм бу эшләр берсе дә юкка китмәгән. Узган ел 2018 елда Татарстанда һәр 3 көн сайын бер ширкәт ачылып торган. Казанда гына да 232 компания һәм шулай ук тагын 10 районда активлык күзәтелгән. Франкфурт это специализированная выставка по машиностроению. Әлегә 2018 елның 9 аена гына саннар бар. Инвестициялар күләме 668 миллиард сумга җиткән. Тышкы сәүдә 12%-ка, экспорт 15%-ка арткан. Потоки иностранных инвестиций падают. Примерно по разным оценкам. Сәясәт ул бик кызык. Тик Татарстанның икътисади мөмкинлекләре мөгъҗиза ясый. Дөньяда чит ил инвестицияләре 15-20%-ка кими барганда, Татарстанда улар тагына 9 айда без 2017 ел күрсәткеченә ирештек. Татарстанның төп инвесторы Төркия булса, узган ел беренче урынга АКШ чыкты. Икенче урында Германия, аннан Төркия, Гарәп әмирлекләре һәм Кытай инвесторларының Татарстанда планы зурдан. Узган ел ахырында без машина өчен тимер детальләр ясау заводын киңәйтә башладык. Төзелеш дәвам итә. Аннан 15 миллион еврога яңа җитештерү линиясе төзергә телибез. Мы хотим здесь открыть завод. Без Яшел Үзәндә кибет җиһазы ясау заводы ачарга телибез. 10 000 квадрат метр мәйданда. Инвесторларның күпчелеге Казан, Алабуга, Чаллы, Түбәнкама шәһәрләрен сайлый. Парламент башлыгы авылга да йөз тотарга кушты. Бездә бит хәзер һәр районда диярлек сәнәгать парклары бар. Мы ограничиваемся только крупными городами, но у нас их 70 таких промплощадок, которые сегодня официально зарегистрированы в муниципальных городах и районах нашей республики. Такой активности там нет. И АИРу, наверное, надо, Талия Ильгизовна, обратить на них внимание. Авыл җирлекләре дигәндә Бөгелмә, Арча, Менделеевский, Кукмара, Чүпрәле, Мөслим районнары инвесторларны җәлеп итүдә актив эш алып бара дип белдерделәр. Айза Шаймарданов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Тулы зур бер шәһәр, бер сәхнәдә. Шаляпин фестиваленә әзерлек ничек бара? Чулпан Касымова күрде. Авыл уртасында пингвиннар. Чыктылар, тезелеп бастылар, шунда менеп басып торалар, как живые, как исәннәр кебек. Елхавай мишәре ни өчен танылу яулаган? Филүзә Хәмидуллина. Тарифларны ничек тәртәдә тотарга мөһим бурыч кулланучыларның артык түләүләрен киметү. Моның өчен цифрлаштыру, мәгълүматны тикшерү, чыгымнарны авызлыклау кирәк. Бу һәм башка мәсьәләләрне Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты коллегиясендә күтәрделәр. Республикада ут, су һәм электр энергиясенә түләячәкләрме? Бу хакта Нияз Рахман. Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты еллык хисап тота. 118 вакалаты булган әлеге орган электр энергиясе, газ, ягулык, җылылык, су өчен тарифларны контрольдә тота. 2018 елда законсыз рәвештә файдаланучылар өчен 367 административ эш кузгатыла, салынган штраф күләме 1 миллион сумнан артык. Ут, суны урламау өчен заман технологияләре ярдәмгә килергә тиеш.
ключевая задача на ближайшую перспективу. Якын киләчәктә мөһим бурычларның берсе ул цифрлы технологияларны кертү юлы учратында бу тарифларның ачык булуын һәм кулланучыларны арттырып түләү дигән әйбердән азат итәчәк. Татарстанда тарифларны бәйдә тута беләләр. Бүгін коллегиядә моны монополиягә каршы федераль көрәш хезмәте вәкилләре дә раслый. Мәсәлән, чүп җыю буенча. Рост тариф, если и произошел, то не... Татарстанда тарифлар башка төбәкләрдәге кебек үк артмаган. Бер кеше өчен 86 сум 34 тиен туры килә. Ә Россия күләмендә ул 100 сумнан артык. Бүген төп бурыч кулланучылар белән тәэмин итүчеләр арасында алтын урталык булдыруды җитәкчелек. Вы четко экономически подходите. Тарифларга икътисади яктан җитди карарга кирәк. Халык өчен ул артмаска тиеш. Безнең индекс шактый кырыс, ләкин ничек кенә булмасын, тарифларның икътисади яктан акланган булуы кирәк. Узган ел белән чагыштырганда Татарстанда үсеш индексын күпмедер дәрәҗәдә авызлыклап калалар, ә тарифларга килгәндә ул хәтта гомум Россия күләм соннар белән чагыштырганда күпкә түбәнрәк тә. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Россия халкы электр энергиясе өчен бик аз акча түләй икән. Роснана башлыгы Анатолий Чубайс шулай дип саный. Мәскәүдә узган Гайдар форумында ул бәя түбән булгач, утны артык күп тоталар дип белдерде. Шуңа күрә ул байлар белән гади хәлле кешеләргә аерым бәя буенча түләргә тәкъдим итә. Илдә ут өчен социаль норма кертү турында сүз инде күптән бара. Бу шуның дәвамымы? Гөлнар Сайфетдинова дәвам итер. Менә 527 сум инде бу. Нигә утка. Бу 4 кешегә инде. Фатима апа Чубайсның тәкъдимен әле ишетмәгән. Киловаттларны былай да йөгәнләп кенә яшибез ди. Бик экономно торабыз. Бер холодильник безнең кухняда залда телевизор, аннары экономный лампочкалар. Без сораштырганнарның күбесе Чубайсны утны артык күп тоталар дию белән килешми. Экономия режимында яшибез диләр. Тырышам экономить итәргә. Барыбер ике счетчик, ике көндезге шутлый, төнне шутлый. Тик торганнан уҗандырып ятмыйбыз иде. Туалетларны сүндереп йөрибез, кухняларны сүндереп йөрибез. Шуннан артык экономить итеп булмый инде. Без бит пенсионерлар, все-таки, как говорится, экономишь. Өстәгеләргә әйбәтрәк күренәме, әмма җитәкче бәя түбән булганга кадерен белмиләр дигән нәтиҗәгә килә. Низкая цена на электроэнергию. Электр энергиясына бәя түбән, шуңа әрәм-шәрәм ителә. Башка илләр белән чагыштырганда Россиядә электр энергиясе хаклары 2 тапкырга түбәнрәк. Чубайс бу санны каян алгандыр, ә менә журналист Владимир Соловьев аңа дөнья илләре белән чагыштырып җавап бирде. Россия иң күп экономияләүче ил. Россия потребляет электроэнергию на человека. Россиядә кеше елына 6533 киловатт энергия куллана. Германия 7083 киловатт, Исландия 52376 киловатт. Безгә һава торышы буенча охшаш Канадада 16500 киловатт. Бу тәкъдимнең асылында нәрсә ята соң? Энергия өчен социаль норма кертү турында сүз инде 5 еллап бара. Счетчики — это энергоэффективные мероприятия. Энергияны саклау өчен хисап җайланмалары бар бит инде. Бу иң нәтиҗәле чара дип саныйм мин. Бер нәрсә дә уйлап табырга кирәкми. Кесә калынлыгына карап, кеше күпме ут яндырасын үзе хәл итә. Хәзер артык түләмәс өчен халык булай да эшен төнгә калдыра. Электр плитәсе булганнарга ташлама бар. На сегодняшний день, как в Республике Татарстан, Бүген Казанда яшәүчеләр газ плитәсен кулланса, аларга тариф киловатт өчен 3 сум 75 тиен. Электр плитәсе булганнар 2 сум 62 тиен түли. Социаль норма кертелсә, бу аерманы бетерәчәкләр. Электрдан файдаланучылар үзгәрешне нык сизәчәк. Айына 300 киловатт турында сүз бара. Шуннан күбрәк тотсаң, артыграк түлисең. Бу нормаларга сыйышабызмы, юкмы санап карарга була. Идәге электр җиһазлары, компьютер, телевизор, суыткыч айына 180 киловатт ашый. Аңа өстәп тузан суыткыч, электр плитәсе, үтүк кебек вакытыяк, тагын өстәп 150 киловатт дигән сүз инде нормага сыйышмыйбыз. Если ул зур коттеджда 5-этажный коттедж затырга чинде, конечно, ул күбрәк должен түләргә. Для бедных надо другой тариф, конечно. А богатые пусть платят за бедных. За комфорт надо платить, шулай килеп чыга инде. Байлар артыграк түләсен диләр, әмма кем бай, кем ярлы икәнен ничек беләчәкләр? Гадәти гаиләләрдә, бигрәк тә күп балалар хәзергечә түли торган норма кысаларыннан чыгачак. Димәк, бу тагын бер бәхәсле проект булырга мөмкин. Гөлнар Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Ике атнадан Казанда Федор Шаляпин исемендәге опера фестивале ачыла. Быел ул маэстроның тууына 135 ел тулуга багышлана. Программада 10 спектакль һәм 2 гала-концерт. Алар өчен бүген монда декорацияләрне җыйдылар. Әзерлекне исә Чулпан Касыймов күреп кайтты.
Сәхнәдә репетиция. Режиссер бер күренешне берничә тапкыр туктатып кабатлата. Әлеге царская невестада барысы да инсеннән җибенә кадәр төгәл булырга тиеш ди Михаил Панджавидзе. Ул Белоруссиядан чакырылган артистлар составында төрле Германия, Италия, Австрия, Словения, Литва, Украина һәм Грузия. Борис Годунов иҗат иткән чырлар, әлеге декорациялар агачтан эшләнгән булса да, барысы да чын барлыктагыча итеп эшләнгән. Биредә бернинди артык җиһазда булырга тиеш түгел ди рәссам. Царская невеста операсының декорацияләре үзенчәлекле, сәхнәгә тулы бер шәһәр сыйган. Агачларның тамырлары, биналарның искелеге, патша йортының зурлыгы һәм зауыклыгы чагыла. Декорации, они совершенно иначе ведут себя под светом. Декорацияга ут төшкәч, алар бөтенләй башкача күренә. Биредә тормыш кайный артистлар уйнаганы да чын тормыштагыча. Әбирдә костюмлар әзерләнә. Әлеге спектакль өчен 170-кә якын кием тегелә икән. Алар берсе дә бер-берсен кабатламый. Тукмалар Мәскәүдән кайтарылган. Артистларның размерлары да алдан билгеле. Костюм опричника. Бу опричник костюмы иң катлаулысы 45 дана тиктек. Алар хорда җырлап торучылар һәм солист өчен. Шулай ук фестиваль кысаларында Евгений Онегин, Набука, Травита, Аида, Борис Годунов оперларында күреп булачак. Чулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Әлмәт районы Елхавай авылыннан Рафик Низамов үз урамнарына быел кардан су түләне һәм 9 пингвин ясап бөтен республикага танала. Чишмә буендагы кышкы матурлыкны карарга хәтта күрше авыллардан да киләләр. Мәктәп укучылары исә монда зоология фәне буенча экскурсиягә да килә. Иң хрупкий урыннары ниләре инде? Борыннары. Барысында кызыксындыра. Эш чего носы сделан диләр. Ул простой пенопласт. Рафик Низамов 20 елдан артык төзелештә эшләгән. Хәзер лаеклы ялда. Төзү һәм ясау минем канда. Тик ята алмыйм дип шаярта Елхавой Мишәре. Машинага утырган Кыш бабай һәм Кар кызы, Маша белән Аю, Крокодил Гена әкият геройлары ясый башлауына 15 елдан артып киткән. Быел дуңгыз ясап умый бит инде фактически. Ярап шундый башка килде, телевизорда күрелгәндер инде пингвиннар. Әлеге сыннарны ясар өчен 60 ил кар һәм 2 көн вакыт кирәк була. Нәтиҗәдә менә шундый тюлень анализ су түләнедә һәм 9 пингвин барлыкка килә. Хәзер Елхавайның Нариман урамын хәтта күрше тирә авылларда да беләләр. Бирегә менә шулай фотосурәт ясар өчен махсус киләләр икән. Бысың нәрсә икәнен беләсез? Пингвиннар. Ничә икәнен санадыгызмы соң? Хәзер укучылар да бирегә махсус килә башлаган. Кунаклар узып киткәндә, шушында кунакка килгәндә күреп шаклар каталар инде. Искитмәле инде аның кулы. Шул хәтле оста иттереп ясый инде ул әйберләрне. Группасы бар үзебезнең авылның. Шунда фотографировать итеп куйганнар, фотоларын куйганнар да бит инде. Берсе язган бигрәк исәннәр кебек, тереләр кебек дигән. Мәйтемалар тереләр, анда безнең елгабыз бар, шуннан елгадан чыктылар да, тезелеп бастылар шунда менеп. Килүчеләр күп. Хәтта Дубайдан кайткан кунаклар да истәлеккә фотога төшеп киткән. Ничектер интернет челтәрдән аерылып, шул персонажны карай киләр. Монда үзебезнең матур гына менә без буравый дибез инде, матур гына чишмәбез агып тора. Оныкларымны ертем дә менә монда тауга шуарга киләбез. Пингвиннар март аена кадәр торырга тиеш. Инде безнең һава төнья кунакларга килешмәсә, тагын ясап куярмын дип шаярта Рафик Низамов. Карга быел кытлык юк. Әлмәт районыннан Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Хоккей йолдызлары Казанда КХЛның иң яхшы спортчылары, тренерлары безнең башкалада узачак мастер-шоу һәм йолдызлар уенына җыелдылар. Төп чаралары шимбә һәм якшәмбе Татнефть-Арена бу сарайында узачак. Бу минутларда пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә спортчыларны тәкъдим итү чарасы да уза. Әлеге тантанада безнең хәбәрчебез Алмаз Гафиятов та эшли. Алма чарада Ак Барс уенчылары да бармы? Дөрестән дә барлык континенталь хоккей лигасы йолдызлары Татарстанда көндез аларны Казан аэропортында хоккейчыларны, спортчыларны, тренерларны каршы алган булсалар, көндез безнең хоккей легендалары өчен Иске Татар бистәсендә хәтта экскурсияләр дә үткәрелде. Һәм менә кич белән инде пирамида мәдәни күңел ачу үзәгендә барлык хоккейчыларны сәламлиләр. Әлбәттә инде безнең Харламов дивизионында бер юлы 4 Ак Барс вәкиле чыгыш ясаячак ул капкачылар. Владислав Подъепольский, сокчы Пол Постма, һөҗүмче әлбәттә инде Зарипов һәм барлык аларның хәрәкәтләре һәм гамәлләре белән баш тренер Зинутулла Билелединов җитәкләячәк. Әйдәгез әле төп геройларны тыңлап үтик. Я думаю, здесь серьезное соревнование, поэтому здесь расслабляться нельзя. Будем готовиться и серьезно готовиться к серьезным соревнованиям. Я рад, что попал в последний вагон, в команду, в состав звезд. И мне очень приятно. И надеюсь, нам всем и присутствующим игрокам получится предоставить хороший эмоциональный праздник для любителей хоккея Татарстана. За последние годы все вы знаете, что Кубок 3 раза
уже у нас, и мы очень любим хоккей. Я уверен, что более 50 наших детских спортивных школ воспитывает наше молодое поколение. Tüp çaralar əlbəttə indi irtəqi, kişki saat 4-də Tatneft Arena bu sarayına belgilənən kişki saat 4-də Master Show başlanacaq. Alğa taba biz legendar Zaripov, Zinoyev, Morozov işlərini görə alacaq. Basalar bizning xokkey yıldızları, legendaları arasındağı işraşuda güc sınashacaq. Həm əlbəttə indi barlıq tamaşaçılarga, həm indi janatarlarga büyük motor xokkey bayramı hazırlayırlar. Рәхмәт, турдан туры эфирда минем коллегам Алмаз Гафиятов иде. Бүгенге менә шундый хәбәрләр, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Наркологический центр «Лотосмед». Комплексное лечение алкоголизма, комфортный стационар, амбулатория. В автоцентре «Марка» на Чуйкова летние цены на автомобили Nissan. Успейте взять свой Nissan по цене прошлого лета. Звоните 4 пятерки, 3 единицы. Время хоккея пришло. Время лучших. Встречайте настоящий праздник. Новая «Лада Гранта» держит слово. Әкият Курчак театры нәни дусларын гыйнвар-февраль айында Йолдыз тапкан кыз премьерасына һәм башка татар спектакльләренә көтеп кала. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Дайномастер моны чынга ашырыр. Гыйнвар аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. Дайномастер, Казан Восстание урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта Бөгелмә баулы Ознакайда карлы 4 градус салкын. Төньяк чыгышта Түбән Кама Актаны Шылабугада кар явып үтәчәк. Температура 3 градус. Төньякта Минзәле, Гәрҗә Мензелевскида кар көтелә 3 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта кар булу ихтимал 2 градус. Болгар Бош Чүпрәледә синоптиклар кар вәгъдә итә. 1 градуска кадәр салкын булачак. Үзәктә Чиста, Нурлатак, Субайда шулай карлы. Температура 3 градус. Алда көннәрдә бераз суыта, яңгыр ихтималы аз. Тапшырны гынашысы Фармта клиникасы Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Остановись немедленно! Ты что, с ума сошел? Спинку хоть потрите. Ну, пожалуйста. Тебе спину уже лечить надо. Выходи, адрес напишу. И суставы тебе там вылечат, и согреют заодно. Тепленькая пошла. Медицинский центр «Доктор Ост». Прочувствуй наше тепло. Только в январе. Горящее предложение на лечение болей в спине и суставах. А в каникулы еще и теплый подарок. Доктор Ост медицина үзәге сезгә операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итәчәк. Заманча технологияләр, патентланган алымнар белән үз эшенең осталары. Тулы каны тормышка кайту бик җиңел. Ә инде башкалабыз Казанда кар явып үтәчәк. 0 градустан 2 градуска кадәр салкын. Көньяк-көнбатыштан көчле җил саклана. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чагылмалыгы 89%. Җирнең магнит кырытыныч. Юлларда бозлавык һәм кар көртләре игътибарлы булыгыз. Тапшыру ахырында сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышының ягънашысы семейная копилка кулланучылар кооперативы. Вакыт бара, керемегез арта. Казан Чиста урамы 55-нче йорт адресы буенча рәхим итегез.
С потребительским кооперативом «Семейная копилка Зима» будет теплой. Только с 17 по 19 января оформитесь по программе «Зимняя» и получите приятный подарок. Программа «Зимняя». 20% годовых сроком на 12 месяцев. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.